Күк Денис, Кара Денис. Күк Денис, Кара Денис. Угу. Күк Денис булса ул күктә күктә тора торган Денис, ә Кара Денис булса җен. Зифа, сиңа ничә яшь? 5. Нәрсә ул спорт, Зифа? Спорт ул спорт. Рәхмәт сиңа. Син хоккей уйный беләсеңме? Әйе. Хоккейда ничек итеп гол кертәләр? Күрсәт әле кул белән. Кереп китәме шулай иткәч? Ә син нинди спорт төре белән шөгыльләнәсең? Дзюдо. Зифа, әйт әле, иң авыр спорт төре нәрсә ул? Отжимание ясарга. Ә син ясый беләсеңме? Юк. Отжимание. Идәннән күтәреләсез. Куллар белән. Яхшы. Ничә тапкыр күтәреләсең? 30. 30. Син 30 тапкыр идәннән күтәрелә аласың. Хәтта мин аның кадәр булдыра алмыйм. Иң җиңел спорт төре ул кар ату. Карны аласың да кулыңа, аны и аны атасың. Все. Ә спортчылар күп ашарга тиешме? Әйе. Күпме? Әйе. Рәхмәт. Ә кыз кешеләр спорт белән шөгыльләнергә тиешме? Тиеш. Не, нәрсә белән? Конькида шуу. Тагын? Белмим. Олимпия уеннарында катнашсалар, аларга нәрсә бирәләр? Ну, беренче ала, ала, беренче урында булсалар, аларга приз бирәләр. Өч, икенче, өченче аларга, ну, шундый не очень гына инде приз. Так себе. Иң авыры. Иң авыры, әйттем шуны сиңа. Ләйсән Утяшева. Белмим. Алина Кабаева. Белмим. Владимир Путин. Беләм. Кем? Мэр города. Кайсы шәһәрнеке? Казань. Бик зур рәхмәт. Баш калабызның мэрын алыштырдык. Владимир Владимирович, зур рәхмәт сезгә. Спортчылар күп акча эшлиме? Белмим. Алар, ну, болай юк. Алар өйрәтсәләр генә, алар репетиторлар булсалар, алар өйрәтсәләр генә ярый. Спорт белән ничә яшьтән шөгыльләнә башларга кирәк? 3, 5, 4. Ә нишләп шулай иртә? Белмим. Ә нишләп 9, 10, 11 түгел? 9, 10, 11. Ярар, булды. 9, 10, 11-гә калдырдык. Ярыйдыр бит? Әйе. Димәк, кечкенә вакытта нишләргә кирәк? Спорт белән шөгыльләнергә түгел, ә уйнарга. Рәхмәт сиңа, Әмир. Гафу итегез, рәхмәт сезгә, Әмир Азатович. Меня, меня можно называть и Әмир. Ә синең әтиең яки әниең берәр спорт төре белән шөгыльләнәме? Юк. Алар нишли? Бер нәрсә дә. Алар ялкаумы әллә? Ял итә. Ял итәләрме? Иә. Алар кайда? Берәр җирдә, бәлки, авыр эш белән шөгыльләнәләрдер. Әти кар көри, әни табак савыт юа. Менә сиңа. Ә кем Роналдо? Футболист. Алинә Заһитованы беләсеңме? Теләсә нәрсә сөйләшмә әле. Кем ул Данис Зарипов? Зарипов булса, безнең Самир бар Зарипов. Димәк, димәк, Аны әтисе? Самир Зариповның әтисе Данис Зарипов. Самир. Димәк, төгәл әйтә алмыйсың. Мин белмим. 50 на 50. Ә Зәлия нишли? Апаең нинди уй спорт төре белән шөгыльләнә? Шашка уйный минем белән. Тагын нишли? Дәрес эшли. Ул спорт төреме? Әйе. Авыр бит ул, әйме? Әйе. Шуңа күрә ул спорт төренә кертик дәресләрне. Әйе. Бөтен балалар да шушыннан соң спортчылар, чөнки алар дәрес әзерли, ә дәрес ул иң авыр эш. Килешәсеңме? Әйе. Рәхмәт сиңа.